Жәмәғат транспортын ничек итеп пассажирларга уңайлырак, жайлырак итеп була. Казанда федераль экспертлар шәһәр буенча метро, автобус һәм трамвайда йөреп, берничә төр транспортның эшчәнлеген бәяләде. Маршрутларның берсендә хәбәрчебез дә булды. 55-нче автобус маршрутының абруе зур түгел. Беренче тапкыр юл транспорт хәрәкәтләре сводкаларында теркәлгән. Автобус йөртүчеләр арасында сугышулар да булган. Шәһәрләрдән дә шикаятьләр алынган. Транспорт эшен федераль экспертлар комиссиясе бәяләде. 10-й маршрут. Очень хороший, мне очень нравится, очень часто ходит. Мы из Хабаровского края. По сравнению с нашим, замечательный, чистенький. Экспертлар метрода мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә билгеләнгән уңайлыкларны тикшерде. Җир өсте транспорты буенча шелтәләр булды. Тукталышлар исемендәге вак шрифтлар, автобуслар маршрутлары схемасын күрсәтеп эшләмәүче QR-код әйтелде. Без транспорт эшен чиклар буенча тикшерәбез. Демакларны ябык форматта шәһәр мэриясенә, транспорт министрлыгына тапшырабыз. Алар үз эшләрен төзәтеп, транспортны тагын да уңайлырак итәргә тиеш. Җәмәгать транспорты эшендә пассажирларның комиссияның шелтәләре күп түгел. Шәһәр маршрутларда пассажирлар йөртүдә үзгәрешләр таләп ителә. Экспертлар Көнчыгыш автовокзалында инвалидлар кассасы эшчәнлегендә кимчелекләр тапты. Бер касса коляскадагы инвалидлар өчен җиһазландырылырга тиеш. Биредә ул тиешенчә көйләнмәгән. Металларны ачыклап булмый. Димәк, пассажирлардагы төрле металл әйберләрне билгеләү мөмкинлеге юк. Вокзалга теләсә нәрсә белән кергә була. Саклангыч җиһазлар куелмаган. Экспертлар транспорт эшчәнлеген яхшырту буенча бүген 25 августта илнең транспорт министрлыгы вәкилләре белән иҗтимагый палата форумында фикер алыша. Төбәкләргә ярдәм итү федераль программалары билгеләнә. Фанис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.